TMTV. Сәлем, привет, hello, bonjour, сізнің білән тағы нешек исәнләшем. Эфирда татар эстрадасының ең шәп клипларын туплаған топ клип хит парады. Көргеніңізше, бүгін кімнің нешенші басқышта болуын сізге мен Рамил Шарапов жеткерімін. Әлі ол арада жыршыларының қайсы ойын құралларында ойнауын, нендейлерінде ойнарға тілеуін ашықларыбыз. Ұзаққа созмайық, башқылайбыз. Топ клип хит парады қағидаларына туғыры қалып, ең аз тауышлар жиған жыршы білән сау бұлашабыз. Әлігі клипні соңғы тапыр қарайбыз. Главнее всего погода в доме. Sallanıp ekken sözünden Nidir buldu benim yürekке Sahnege çıkmadı. Geleme yuqa bulbulum Eytip sayrisın akirekte Gül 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 gülmeli gülmeli Şairdim canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli Gül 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 gülmeli gülmeli Şairdim canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli Урыннарны белгілей башлағанша топ клипнің премьерсын қаршалабыз. Клип сізге ұшы екен, тауышлар юлларға ұнытмағыз. Тауышлар юллау тәртібі үсте yazылға. Ирекем синең назлы карашыңны күндә төштә күреп уянам. Йомшак алсу татлы иренеңне күпме үпсәм үбеп туя аламам.
Дилә Нигматуллина нишенче атна дәвамында беренчелек өчен көрәшә. Җырчының ялгыз и клипы беренче булсын өчен 1320 номерына топ клип сүзе белән 278 кодын юллагыз. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай ягалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да өем, саргайсаң да, бер кайтырмын әле көт мине. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Лилия Хайруллина бер нинди уен коралында да уйный белми. Балачакта бик күп түгәрәкләргә йөрү сәбәпле фортепианодан сызылырга туры килә аңа. Ә күп сәяхәт итүче буларак Лилияның төрле уен кораллары күргәне бар. Ләкин иң кызыкканы диджейларның әйләнә торган дисклары ди ул. Берәр вакыт җырчының диджей пульты артында күрсәгез, аптырамассыз. Димәк, аның хыялы чынга ашкан.
Şölen yuqa çığa Dumanlarda oylarың şualla Kütmeyim deysen Kulağına vermeysen Ötkenlerge kiri koymayım deysen Söyüp öte deyip ışandırma Işanasın Benim birde kelmey Kanatlarımны berip koyırma Şın muhabbettir koşunda Ölmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Kelmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Akbur bilen Söyüler yazıldı Yağmur bilen Gözlerde yuvaldı Adımların Kıyılsız gidesin Yılamışa Nişiksin tuzesin Söyüp öte Deyip ışandırma Işanasın Benim birde kelmey Kanatlarımны berip koyırma Şın muhabbettir koşunda Кеше сиңа шылтыраткан идем. Телефоныңны алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мен моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тели, шуңа ышана. Ölmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Kelmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Kelmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Kelmey Işanasın da kelmey Işanasın da Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Işandırma sürüyü Nega ekan, nega shunday biz jiri bilan hit paradimizda qatnashuvchi Go'zal Idrisova fortepianoda yaxshi o'ynaydi. Shulay yo'q ansamblga yurgan vaqtda dumbira o'yin qiroli bilan da tanishgan. Lekin jirshi mening bilangina to'xtalib qolirga tilamay, garmon ham gitara bilan do'stlashib edim deyo. Ilnazbaq do'stlashtirsa.
Жетмейсің бізге дейбіз хаман, шам дош етмей бізге керекті. Жаның үшіп көңлең сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Жаның үшіп көңлең сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Бір жылысыз жетмей керекке, бір жылысыз жетмей керекке. Шул қадірлі, бір-біріміздің қадірін білмейбіз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларны көе көрмейміз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларны көе көрмейміз. Біз оларны көе көрмейміз. Яудырабыз, алтыннар аны теңлейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Шоны да бит аңлай білмейбіз. Лилия Бектемирова белән Фәдис Ганиев гаиләсе иҗади кешеләр инде. Фәдис рус гармонында уйный белсә, Лилия музыка мәктәбенең фортепиано бүлеген тәмамлаган. Әле алар курай һәм кыл кубызында да уйнарга теләк белдерәләр. Сөйлүдән кем туйган җыры белән экраннарда Фәдис белән Лилия.
Киләсе резидентыбыз Рена РНТ. Егет пианино һәм гитарда уйный белә. Ә менә үзләштерергә теләгән уен коралы торба икән. Юк, су, газ кертә торган түгел. Зур оркестрларда кулланыла торганында. Гел бию клибы белән экраннарда Рена РНТ. Жырлый белмеймен, ләкин минем күңелемдә гел-бию, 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 гел-бию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел-бию, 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 гел-бию. Миңа карап аптырама, бии белмеймен, ләкин бу бит битә, бу бит битә. Синең матур карашларың мине исертә, мине исертә, мине исертә. Әйдә бергәләп бүген уйнарбыз мәхәббәт, мәхәббәт, ойлы мәхәббәт. Синең күзләрең матур, һәм мин бүген сине битәм, baby, baby, битәм, baby. Жырлый белмеймен, ләкин минем күңелемдә гел-бию, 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 гел-бию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел-бию, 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 гел-бию. Жырлый белмеймен, ләкин минем күңелемдә гел-бию, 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 гел-бию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел-бию, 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 гел-бию. Миңа карап аптырама, бии белмеймен, ләкин бу бит битә, бу бит битә. Иреннәреңне үбеп очам мин җиһанга, җиһанга, ерак якларга. Минем кулларым үрелә синең тәнеңә, бары чигенмә, бул минем янымда гел генә. Бүтән уйларың булсын шушы биюдә, бары бүгенгә икебез әйләнәбез бергә. Жырлый белмеймен, ләкин минем күңелемдә гел-бию, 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 гел-бию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел-бию, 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 гел-бию. Жырлый белмеймен, ләкин минем күңелемдә гел-бию, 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 гел-бию. Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел-бию, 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 гел-бию. Рәмилә һәм Рәзилә Батыровалар фортепиано һәм баянда уйный белә. Кызларының уку йортында төп уен коралы фортепиано булса, икенчесе баян булган. Ләкин кызларның тагы бер уен коралын үзләштерәсе килә. Барабан. Кызлар, күршеләрегезгә әйтеп торыгыз, икенче фатир эзли башласыннар.
Sızlısın sen kayışak dünlerim Ökeleme seni mina yüreğim Akıl verdi köprüden başlarıma Mine içinmesen canlıkla Aşkınma yürek Aşkınma Ötken bitkenler yalan Aşkınma yürek Aşkınma Belem kaydırıydın yanına Aşkınma yürek Aşkınma Ötken bitkenler yalan Aşkınma yürek Aşkınma Belem kaydırıydın Anın yanına Яратып яшик дип эндәүче Алмаз Мирзаянов 4 ел буе Лениногорск музыка клиятының баян классында интеккән. Миңа андый сәләт бирелмәгән. Тырышлык аркасында гына имтиханнарны 5-легә тапшырдым ди ул. Алмаз баянны экзаменнан соң тотып та карамаган. Чөнки микрофон баяннан җиңелрәк бит. Карыйк дуслар. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Telefonlarınızı alıp kız baytıp güne göre bulmayı biten bir нәрсе көрмейсіз. Сөздің шанала шуғаныңыз бар ма? Пакетқа пішен тұтырып шуғаныңыз бар ма? Шуғасыңыз келе ме? Кеттік әйді! Яратып яшәсәң, гомер матур уза, сөенеп каршылык таңын арыны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кенә туза, чәчләргә шал керитә зарлары. Дөньяны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Дөньяны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Бәхетле булырга, сөенеп яшәргә, Худайның сырык без дуасын. Ялгызлыктан көйүп, язмышка киенеп, ялгыздың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Пішен қайда алабыз? Давай. Бүләк итик сөю, наз көткән жаннарга, көтіп алык бергә языларны. Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, кызганмый үләшик назларны. Дөньяны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Дөньяны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Дусларны дөньяны яратып.
Ирек Гайнетдинов балашактан ук баянда уйный. Башка уен коралларын күрмәдем дә, белмим дә ди ул. Ә менә аның өчен сәер уен коралы Шотланд додочкасы икән. Дөресен генә әйткәндә, үзем дә аның нинди икәнен белмим. Ник сәер икәнен Ирекнең үзеннән сорарсыз, ә клибын мин күрсәтәм. Суда батмый мәхәббәт. Карыйбыз. Yürek yangan şartta dürülep Silsu siptin ana bir şilek Sular sibep sündürelek bulgaş Olutlarını yağı ne kirek Ottan alıp suğa salıdın Sudan alıp utlarga Min barı bir kişi tabaldım Мәхәббәтне сакыларга Судан алып утыка салыдың Уттан алып суларга Сыналган мәхәббәт кенә Батмый икән суларда Күңел күткән шақта Үзіліп Өмір жебін үздің сені кинәт Йөрәгімдә хисләрім сафы булғаш Өмітсіздә сүнеми мәхәббәт Оттан алып суға салыдың Судан алып утыларға Мин бары бір кеші таба алдым Мәхәббәтні сақыларға Судан алып утыка салыдың Оттан алып суларга Сыналган мәхәббәт кенә Батмый икән суларда Жансызланған шақта сызып Яраларға аны не керек Бәхетлекке бары адымы қалығаш Сыналма сен көшілі бұл үйрек Оттан алып суға салыдың Судан алып утыларға Мин бары бір кеші таба алдым Мәхәббәтні сақыларға Судан алып утыка салыдың Оттан алып суларга Сыналган мәхәббәт кенә Батмый икән суларда Сыналган мәхәббәт кенә Батмый икән суларда Батмый икән суларда Эльмира Гыйльфанова белән Рафил Җәләлиев үзләрен инструменталист түгел ди. Ләкин аларның төрле уен коралларында уйнап карыйсылары килә. Җырлы дуэт, җырларым да син генә дип җырлавын дәвам итә. Алар өчен тавышлар 287 коды белән кабул ителә. Бергә үтик
Ikki uzun ömür yo'llarin bir-biri bizga bag'ishlab sof muhabbat jurlarin bir-biri bizga bag'ishlab sof muhabbat jurlarin Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Yılmayıp gülüp yoqtirsak bulutlu günlerini de Süyu yıldızı nur siber qarangı tünlerge de Süyu yıldızı nur siber qarangı tünlerge de Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Jırlarımda singina Bir kolunla birga o'tik matur ömür yo'llarin Nazlı jırlar tibrandirsin ko'ngli biz qo'llarin Nazlı jırlar tibrandirsin ko'ngli biz qo'llarin Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Jırlarımda singina Jırli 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 yaratam senigina Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Qavuşturdi jurli dunyo jurlarimda singina Jurli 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 yaratam senigina Yaratam senigina Yaratam senigina Jırlarımda singina Barşabızga бәхетле бол deyip Тіләүші Азалия Валиева хит парадыбыз бойынша алған тыла. Оның үшін тавышларны 13-20 номерына 290 коды білән юллагыз. Юллагыз. Ұшырашқанды зиккен демек бушқа түгел Бұндай ұшырашулар болмай бит әлігел Сені білән рәқат дейіп әйтулері Бош болмаған демек менің күтулерім Бәхетлі бұл бүгін, бәхетлі бұл бүгін Нұрлар балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім, бәхетлі бұл бүгін Тойып шатлықларының әр бір мезгілім Біздің көбік паралар болалы рул сирек Сенің сұлышыңны тойя менім ерек Үндәшмей тұрсаң да бит мен аңылаймын Тек янымдан ғына кетме жанығайын Бәхетлі бұл бүгін, бәхетлі бұл бүгін Нұрлар балқып тұрған сендер сабыр гүлім Менім сабыр гүлім, бәхетлі бұл бүгін Тойып шатлықларының әр бір мезгілім
Кандыз иккен демек бушка түгел. Бындай очрашуулар болмай бит әле гел. Сени белән рәхәт дип әйтүләре, буш булмаган демек минем көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәрбер мизгеле. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәрбер мизгеле. Тоеп шатлыкларның һәрбер мизгеле. Дуслар, исегезгә төшерәм. Топ клип хит парады нәтиҗәләре сезнең тавышлар ярдәмендә чыгарыла. Чынлап әйтәм, яраткан җырчыгызның беренче булуын теләсәгез, 13-20 номерына аларның кодын юлларга онытмагыз. Килештекме? Хираттагы клипны карыйбыз. Kızlar, tırıgız. Niçe kapırdaştı bende? Takipten namışsınız, tırıgız. Bağıran boyları, kereşin avulları. Her şab bizning şulay bulsun, var jerde yolunsun. Kereşin xalq jırları dünyada yangırasın. Naqrat boyları, kereşin avulları. İşke batır, tüske matır, kereşin kızları. Kula garmunları, köngele oynavları. Sizge nişik bizge yemli garmunga jırlavları. Lıya buyu rahat bulla şekini kır juvarga. Eydege şırlıyıga әлі dostlar келген тыңларға. Нақырат бойлары, керешін ауыллары. Ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары. Сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары. Күкі гәршін емлі гүрлі баласын уяттырға. Әлде ярый достларым бар көңілі юаттырға. Нақырат бойлары, керешін ауыллары. Ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары. Сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары. Үстәлләрдә сары лимон, сары май дейсіз мәлі. Бейіп келіп жырлап жүрсәм сағынмай дейсіз мәлі. Нақырат бойлары, керешін ауыллары. Ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары. Сізге нешік бізге емні гармонға жырлаулары. Кең тарлау аланарының үзіп алдым гүлләрін. Жүрі урамында ерсем шатлана көңілләрін. Нақырат бойлары, керешін ауыллары. Ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары. Сізге нешік бізге емні гармонға жырлаулары. Алайда бірге, болайда бірге. Әнә шолай бірге жүрсек ел ғымырге. Нақырат бойлары, керешін ауыллары. Ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары. Сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары. Сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары. Басқан жерден ұт шығары, керешін қызлары.
Elnara Ganieva bir oyun qurolunda da o'ynay bilmay. Normal xotin-qizlar kabi hatto nervida da o'ynay bilmay ekan. Bigrak salatli kishi ekansan Elnara. Sotlan. Bu atnada Top Clip hit paradining 3-o'rnini haligi jirishimizga topshiramiz. Klipni birgalab ko'ring. Bizni sevganlarini bilmaymiz biz, hislarinden tapta o'tamiz. Bosh xayollar bilan sirlanib, bu turmushdan nidir kutamiz. Sevgan barlar birga yashasinlar, balqissinlar turmush kuyganda. Sevganlarga merhamatli bo'ling, sevganlarning bilik qadrin. Sevganlarni o'ksib yo'qotganda ishonmasin ishim bag'ring, bag'ring. Sevganlarning ko'ngil ishga qilib, o'pkalab yengil olarni. Yaratganlar muhabbati bilan yaratdik biz sevgan yorlarni. Yanish bo'lsa g'ina sevgan yorlar, ko'zlaridan sevib tugalar. Sevganlarga merhamatli bo'ling, sevganlarning bilik qadrin. Sevganlarni o'ksib yo'qotganda ishonmasin ishim bag'ring, bag'ring. Sevganlarga merhamatli bo'ling, sevganlarning bilik qadrin. Sevganlarni o'ksib yo'qotganda ishonmasin ishim bag'ring, bag'ring. Şiratdagi jirishimiz Quyosh Aya. Jirshi qiz shulay yo'q fortepiano klasi bo'yicha muzika maktabini tamomlagan. Lekin etyud gammalar menga shu qadar ushamadi. Anasin yaqinda kelib qaramadim deb siyladi boshqaruvchi. Amina Afrika barabanında o'ynarga o'rganib tilaganda zo'r. Hit paradimizning Quyoshi ekranlarda. Hozir hit paradning ikkinchi o'rin xo'jasini bilir vaqt yetdi. Bilasizmi kim ekanin? Men de bilmayman. Qaraymiz.
Раяз Фасихов баян һәм тальянда уйный белә. Курай фортепиано кебек уен кораллары белән дә таныш торды. Ә менә пенсиягә чыккач, Раязның саксофон, гитарда уйнарга өйрәнәсе килә. Ник пенсиягә чыккач, анысын аңламадым. Ләкин Раяз ул вакытта хәтер начарлана, узакка сузма. Карыйбыз. Бу атнаның лидеры дуслар, каршы алырга әзерләнегез. Игътибар экраннарга. Шымырта япрак күлмәк, син киеп килгән идең, Мәңге шулай яратышып, яшик без дигән идең, Ак күлмәк кия шымыртлар, Нигә соң язда гына, Татлы сөю мизгелләре, Булган бит азга гына, Ак күлмәк кия шымыртлар, Нигә соң язда гына, Татлы сөю мизгелләре, Булган бит азга гына. Şəşəgidəy, Qoyuldu hisslər irdə, Seni götüb irdə kişid, Xümürlər yalğız üdə, Ak külmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazda gına, Tatlı süyü mizgilləri, Bulan bit azga gına, Ak külmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazda gına, Tatlı süyü mizgilləri, Bulan bit azga gına. Yazılar jitsə şımırtlarım, Ak şəşək atar mıkən, Üzülüb sigən yarının igən, Unutup bulmay ikən, Ak külmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazda gına, Tatlı süyü mizgilləri, Bulan bit azga gına, Ak külmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazda gına, Tatlı süyü mizgilləri, Bulan bit azga gına. Барсына да тиешле урын биреп чыктым кебек, демәк нишлибез? Дөрес, саубулашыр вакыт. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин, Рамил Шарапов идем. Озын һәм җылы яллар теләп, саубулашам. Пока, киләсе очрашуларга кадәр.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.